ел бәйрәм башка урында үткәрелә. Тәүге тапкыр Рамазан фест халыкны иске татар бистәсендә җыячак. Чараның программасын тарих белән бәйләргә ниятлиләр. Гырыф-гадәтләр һәм милли кыйммәтләргә аерым игътибар. Элегелектән иске татар бистәсе татар халкының мәдәният һәм мәгърифәт үзәге булган. Бүгенге көндә дә иске татар бистәсе Казан халкының һәм туристларның яраткан популяр җире булып тора. Быел без милли мәдәниятләр һәм гырыф-гадәтләр елында Рамазан фест бәйрәмен безнең территориядә үткәрү тәкъдим белән чыктык. Рамазан фест инде 5 ел дәвамында төрле милләт вәкилләрен берләштерә. Күптән күрешмәгән кардәшләр өчен бу очрашу урыны. Ел саен чарада 8 меңнән артык кеше катнаша. Быел да ким булмас дип өметләнәләр. Масштаблы рәвештә бөтен халыкка барып җитәрдәй һәм кеше дин тотамы, тотмыймы, татармы, урысмы, ул үзенең җанына бер ниндидер рәхәтлек алырдай бәйрәмнәрне аны профессионал рәвештә оештырырга кирәк һәм өйрәнергә кирәк һәм менә без дә шуңа барабыз дип өметләнәбез. Мәйданчыклар сәгать көндезге 3-тән эшли башлаячак. Кунакларны милли киемдә каршы алу, кыймак белән сыйлау, түбәтәй бүләк итү дә каралган. Монда осталар күргәзмәсе, халык уеннары, яңа һөнәр үзләштерү мөмкинлеге дә булачак. Чакырлык Кариев театрын алар безгә сәхнәләштерү күрсәтәчәк. Татар гырыф-гадәтләре турында, бәйрәмнәр турында. 4 кафеның шеф-поварлары сәхнәдән бер-берсенә һич туры килми торган ризыклар белән төрле тәмле ризыклар пешерәчәкләр һәм инде тамашачылар аларны куып карап бәя бирә алачаклар. Шулай ук сәхнәдә бәлеш ярыш үтәчәк, төрле кафелар катнашачак монда һәм төрле чәйләр ясап, татар милли чәйләрен ясап кешеләргә таратачакбыз. Балалар өчен сабын куыгы һәм фәнни шоу булачак. Сабыйлар сәхнәдә чыгышта ясый ала. Бәйрәм лазер һәм утлы тамаша белән тәмамланачак. Алия Сабирова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.